Исәнмесез, кадерле туганнар, кадерле якташлар. Мин үзем Шамил Валиев дигән кеше булам. Мин үзем чыгышым буенча Иске Калмашы авылыннан шушы соңгы елны бик кызыксынып, үземнең гаиләнең тарихы белән өйрәнә башладым. Һәм бик кызык мәгълүмат таптым bashArxiv.ru дигән сайтта, сәхифәдә. Анда менә Файза Рахман Әхмәтшин дигән картәтәем турында мәгълүмат бар. Ул припущенник башкир дип язылган икән. Икенче яктан тагын бер картәтәем указной мулла Мещеряк Шарафетдин Галикеев һәм аның ике җәмәгате Гайша белән Гизивара булган икән. Бу борынгырак ревизский сказка 1834 елда. Һәм бу мәгълүмат миңа бик күп хисләр тудырды һәм бик кызык булып күренде. Сез дә үзегезнең тамырларыгызны зинһар өйрәнегез, күбрәк белсәгез, бәхетлерәк булырбыз.